Hürmetli veteranlarımız, soğuş һәм тыл хезмәткәрләре, hürmetli müslümanlar. Рөхсәт итегез сезне ихлас күңелдән шушы зур тантанабыз бөек җиңү бәйрәм белән тәбрик итәргә. Зур югалтулар белән, зур авырлыклар белән шушы җиңүне яулаган Совет халкының бу зур бәйрәме. Барыбызны да шушы бәйрәм белән тәбриклисем килә. Мөслимнән 8 меңнән артык батыр егет һәм кызлар китеп, ни кызганыч 5 меңнән артык кайта алмаган. Кайтканнары да яралы булып, авыр җирлеккә кайтып, зур хезмәт куйган кешеләрбез. Әлбәттә без аларга рәхмәтле булырга тиеш. Хөрмәтле ветераннарыбыз, сезгә ихлас күңелдән рәхмәтемне җиткерәм. Хезмәтегез өчен, тәрбиягез өчен, батырлыгы өчен. Инде калган гомерләрегез хәерле үтсен иде. Ә безгә, яшьләргә, шушы бүген җитәкчелектә булган, бүген тормыш алып барган һәрбер мөслимлегә, һәрбер татарстанлыга мин инде саулык, сәламәтлек телисем килә. Сугыш афәтләрен күрергә насыйп булмасын. Матур җирлегебездә, матур ватаныбызда хезмәт кылып, шушы хезмәтебезнең җимешен татып, балаларыбызны тәрбияләп, киләчәктә милләтебез өчен, җирлегебез өчен хезмәт итеп, матур итеп барыбызга да яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмнәр белән.